Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram din qardaşlarım. Һәм сезнең белән көндәлек дуаларны өйрәнүен дәвам итәбез. Һәм чираттагы дуа зифаф кичәсендә кияүнең кәләше янына кергәндә укыла торган дуа. Һәм зифаф кичәсе ул яшь егетнең тормышында иң мөһим бер кичәдер. Һәм гаиләсенең нигезен башлангычын ничек корса, шул рәвештә дәвам итәчәк. Һәм бу караштан яшь егетнең никахын, туен ислам дине каидәләренә туры китереп үткәрүе һәм зифаф кичәсендә 2 рәкәгать намаз кылып, бәхетле булулары өчен Аллаһ Тәгаләдән дуа кылганнан соң бисмиллаһны әйтеп, шушы дуаны укыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Раббана һаб лана мин азваҗина ва зурриятина куррата аъюни ваҗ'ална лил-муттақина имама. Һәм аның мәгънәсе: "И Раббыбыз, хатыннарыбыздан һәм нәселебездән безгә күзләргә куаныч китерә торган хатыннар һәм балалар бир. Һәм безне тақвалык ияләре өчен имам һәм һидаяттә үрнәк алырлык кешеләр ит." Тагын бер тапкыр әйтеп карыйк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Раббана һаб лана мин азваҗина ва зурриятина куррата аъюни ваҗ'ална лил-муттақина имама. Һәм шушы дуаны укыганнан соң кәләше белән бергә булдан элек шундый дуаны укырга киңәш ителә. Аллаһумма җаннибна шәйтана ва җанниби шәйтана ма разaqtana. Һәм аның мәгънәсе: Аллаһның исеме белән, Аллаһым, шайтанны бездән һәм безгә бүләк итәчәк балалардан ерак кыл. Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбызга да туры юлны һәм һидаят юлына күндерсен һәм шушы дуаларны файдаларга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.